На улице вьюга и ветер, но даже они улыбаются мне. Из ночи сон, в праздничный вечер. Новый, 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 новый год. Все мечты исполним. Новый, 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 новый год. Мы Новый год запомним. Новый, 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 новый год. When you get up, oh, and if you get up, cause this is Africa. Tamina, waka waka, Tamina, Sakarewa. This time for Africa. Син достым алай итмәяме? Менә алай көчсезләнсәң, мин синең, мин сине менә шушы чемоданга салып, барыбер алып кайтам. Сез газета укымыйсыз мәллә? Тышкан белән үгез майтарган эшләр өчен мин җавап бирмим. Исегезгә төшерегез. Үзегез дә бит шул афәттән качарга җыенган идегез. Әле куркып ята икән. Вот көлке. Кешегә сөйләсәң шаркылдап көлерләр билләһи. Я инде, киреләнмә. Син бит көчле. Әйдә, киләсе елны үз кулларыңа алып, илдәге хәлне җайга сал. Син көчле җитәкче буларак бетер бу илдәге ширне. По зеленым травам Снегурочка плывет, а ко мне с букетами из ромашек заявился Дедушка Мороз. И такой он мне ларец волшебный преподнес. Новогодние игрушки, свечи, хлопушки в нем. А веселые зверюшки мой перевернули дом. Завели веселый хоровод, до чего смешон лесной народ. И не верила, что все пройдет сказочный сон. Күк аяз булсын, илебез тыныч булсын, аналарның, балаларның күңеле тыныч булсын. Добрый Дед Мороз приходит в гости, даже взрослым, если загадать. Знаешь, хватит быть таким серьезным, можно просто обмечтать. Пускай Новый год. Бер, Погромче. бер, ике, бәйрәм белән! Dur. İlk biz Bunda beyram oldu da. Брат, beyram ite turuyamı rahmet. Все четко, честно и справедливо. Gittik başladık. Ben İke, bәйрәм белән! Dur. Bәйрәм белән? bir şaşırtı paka. Çatısın arada gül tülküdegine beyram. Bunu işlersin başkalarda da bulurlar mümkün. Başımız yanmadan ibara Türk'te güne kaldı. Бер, ике, bәйрәм белән! Üç. Брат, пока. Синдегine kuş. Так, başladık. Бер, ике, bәйрәм белән! Бер, Tilki. Eyde var. Eyde var. Nindi ver. Нормально барган жерде. Да, 4 надо было. Eyde var. Самый хайлакар bu. Давай яңаданды. Ana тиги апа белән унитор хатчы. Так, ikisinden birisi bizde şınavda indi. Жиңүчү булачак. Әйдәгез, башладык. Тез генә. Поехали. бер, ике, bәйрәм белән! Dur. Биш, bәйрәм белән! Җиде,